Ну, самое интересное, что в последнее время я отказываю практически всем, потому что всем нужны одни и те же даты. Чаще всего, конечно, это пятница и суббота. Какие-то пятницы еще найти можно, но вот про субботы вряд ли. До сентября точно. И күбесе аның ниндидер вот никах, никах туй, көндезге форматта бит инде аны үткәреп була. И мин аңлатам, әйтәм, ә нигә сез аны ясамыйсыз, мәсәлән, четверг? Ягъни сез аны ясамыйсыз воскресенье. Әгәр дә ул сезнең хәләл икән, тем бу җәй сезоны турында бара инде, әйме? Җәй сезоны күбесенчә инде кеше отпускалар ала. Вы даже вот посмотрите по астрологии, даже дин буенча, да, самые благоприятные дни для проведения торжеств, каких-то вот таких прям дней этих значимых, это четверг и воскресенье. Вот вы почитайте, җүри генә булса да. Вот. А почему это делают пятницу, субботу? Ну, потому что выходнойга туры килә, шуңа күрә эшлиләр. Әгәр дә ул сезнең хәләл икән, шуңа күрә подумайте, четверг һәм воскресенье.